постановке Московского художественного театра. Сәгать көндезге 2-дә питерешләр рус теленнән диктант яздылар. Шул ук вакытта Татар диктант акциясе Татарстанның 43 муниципаль берәмлегендә дә старт алды. Республикада 75 мәйданда диктант яздылар. Питереш районында шундый мәйдан 2нче мәктәптә эшләде. Быел халык ара мәгариф акциясендә 100дән артык питерешле катнашты. У нас 4 кабинета. 4 кабинетта бүген олы яшьтәге питерешләр диктант яза. Бу акция ел сайын уза. Бүген сәгать 2-дә башлый. Бүген сәгать 2-дә башланды. Текстны алдык, таныштык. Татар диктант текстының авторы язучы Россия язучылар союзы вәкиле Павел Басинский булды. Сам текст по себе несложный. Текст авыр түгел, анда катлаулы җөмләләр бар. Авыр урыннарда уйлар өчен вакыт һәм аңлатма бирәчәкбез. Акциянең максаты һәр кеше өчен белемле булу, хатасыз язу мөһим икәнлеген күрсәтү. Нәтиҗәләрне акциянең официаль сайтында белеп була. Моның өчен катнашучыларга уникаль булган шифрны уйлап табарга һәм аны истә калдырырга кирәк иде.